Милләтегездә Башкортстаннан әйме безнең әле яңа гына Башкортстаннан милләттәшебез Алмаз Фатихов белән элемтәне тыңладыгыз әйбит. Гомумән сез килешәсез моның фикерләре белән сездә нинди тәэсир калдырды? Хәзер анда вәзгыять ничегрәк сез? Ну, мин инде үзем Башкортстаннан тумышым белән түгел, мин Башкортстанда бик еш булгалыйм. Ул минем теге кай вакыт дусларыма әйтәм, бер аяк белән мин Башкортстанда, икенче аяк белән Татарстанда, шуңа күрә Казанда булганда мин әйтәм, бездә Башкортстанда, Башкортстанга килгәндә әйтәм, мин бездә Татарстанда дип. Менә шуңа күрә буталып бетәбез инде үзләре. Ну, без инде мин үзем генә буталам, но кеше буталмый анарда. Шын барлыкта халык саны алу темасына күчсәк, мин тагын бераз әйтәм, мин Башкортстанда еш булгалыйм, әле үткән атнада гына булдым, анасын 2 атна элегрәк булдым, мин инде теге телефон аша элемтәм көн сайын бара анда, өзелми менә дөресенчә әйтәм, минем якын дусларым да белә, көн сайын көненә ләнчә кеше шалтырата, һәм бу халык саны алу турында хәбәрләрне сөйләп торалар, мин уже арып та бетәм кай вакыт. Син Татарстанга караганда күбрәк Башкортстан яңалыклары белән. Әлбәттә, ну ул вакытта шулай килеп чыга инде. Мин Татарстанны уже күбрәк теге СМИлар аша гына мәгълүматны бирәм, Башкортстандагы мәгълүматны моны СМИдан башка миңа кешеләр үзләре шалтыратып хәбәрне сөйләп торалар. Халык саны алуга китсәк, монда инде теге әйтәләр бит, сезгә нинди яңалыктан башларга, начарыннанмы яки яхшысыннанмы? Мин дә ул вакытта үзем теге киноларда кебек сайлыйм начарыннан, шуңа күрә башта начар хәбәрләрдән башлыйк. Әлбәттә, басым хәзер көндә бара Башкортстанда. Мин дә аны уйлаган идем, бәлки бу халык саны алуда ничектер яңа ысуллар гына кулланыр, иске ысуллар кулланылмас дип, менә 2002-10 елларда күп, ләкин кызганча каршы ул яңа ысуллар да кулланылды һәм искеләрдән нәрсә? Мәсәлән, кайбер районнарда, безнең татар районнарында дип әйтәйин, көнбатышта урнашкан, анда халык саны алып барган переписчиклар әйткәннәр, ну көненә хотя бы 1-9 башкортны тапсагыз, бик яхшы булыр иде. Аннары барды, конкретный план төшерелде, 9 ноябрьгә хәтле 95% халыкны шутлап чыгарырга. Чөнки без беләбез 15 ноябрьгә хәтле баралар, ләкин мондагы җирле хакимият Башкортстандагы аларын таптыралар 9 ноябрьгә хәтле күпчелек халыкны шутлап чыгарырга. Аннары тагын бер басым дип әйтсәк була инде, бит күбрәк әйтәләр, халыкны менә бу госуслуга аша үткәрмәскә. Менә без инде менә чакырабыз, сезнең эфирда да, бүтән мәгълүмат чараларында госуслуга аша катнашыгыз. Милләтегезне саклар өчен, теге ниндидер фальсификация булмасын өчен һәм реальрәк, хакыйрак була инде, хакыйкыйрак була. Хакыйкара һәм икенче момент инде хәзерге вазгыятны искә төшереп, коронавирустан сакланыр өчен дә дип, менә контакт булмасын ике сәбәп аркасында. Ләкин монда җирле хакимият инде кушкан халыкны госуслуга аша үткәрмәскә, теге агитацияны кәметрәк, күбрәк кешеләр переписчик аша ясыйлар. Нигә? Чөнки переписчик үзенә кирәкле хәбәрне яза ала. Аны үзгәртеп буламы соң ул? Ул кеше, если переписчиксын язса, сез сез уже беренче үзгәртә алмассыз. Госуслуга аша язсагыз, сез аны әле халык саны беткәнче, сезгә QR код буенча сез аны гел мәгълүматны үзгәртә аласыз. Юк, мин киресенчә сорыйм. Әгәр менә син бер төрле әйтсәң, переписчик аны үзгәртә аламы? Үзгәртә ала, сез менә карап тормасагыз. Мәсәлән, менә олы яшьтәге, өлкән яшьтәге безнең әбиләр, абыйлар, алар бит инде теге тикшереп тормайлар, планшетта кем нәрсә язган икән. Хәзерге көндә имза куелмый анда. Шуңа күрә переписчик үзе яза чыга. Шул ук вакытта, мәсәлән, кайбер урыннарда, шул Уфада менә миңа әле шалтыратып кына куйдылар. Уфада Инорс, анда ул район Уфаның инде. Андагы бер абзыйга кергәннәр дә, переписчик аны исем фамилиясын язган да, милләт, туган тел турында бер мәгълүмат та сорамаган. Бу ничек инде? Сез бит переписчик, сез аны язарга тиешсез. Юк, безгә бүтән берәй дә кирәкми дип чыгып киткән. Шуңа күрә бу абзый озакламай тиз генә малайына шалтыратканда һәм әле бу переписчик чыгып киткән вакытта гына үзләре госуслуга аша тутырганнар. Менә мин хәзер инде уйлап утырам, бу абзыйның мәгълүматы ул госуслуга аша киткәнме яки менә бу ялган информация алган переписчик ашамы? Димәк, ул үзе тутырган булып чыган переписчик, кеше фамилияны гына яки кайбер җирләрдә туры шулай ук булды, переписчиклар керәләр, исем фамилияны сорыйлар, там фатирның зурлыгы турында сорыйлар, милләтне анда сорыйлар, туган тел турында бер мәгълүмат юк. Мәсәлән, шундый да моментлар булды, миңа аны күп сөйләделәр. Уфада андый, ничек дип әйтәйем, андый каршылыклар әлбәттә әзрәк. Ул үткән җан исәпләрдә дә фальсификация Уфа шәһәрендә бик юк иде анда. Анда күбрәк менә кече шәһәрләрдә һәм районнарда булды, татар районнарында. Ну хәзер инде күрәбез, менә шундый моментлар монда да кулланыла. Но һәр яңа яхшы хәбәрләргә күчәйек инде әйбет. Яхшы хәбәрләрнең берсе Башкортстанда
хәзерге көндә официаль цифрларга таянсак, Башстат биргән анда бөтен халык санының үткән арасында 14% госуслуга аша үткән. Менә хәзерге көнгә хәтле. Мин дә уйлыйм, алдагы вакытта бәлки дә аның саны артырдыр. Күпме үткән икәнсең? Әле күп үткән 65%. 65%. Менә 65-нең 14-е үткән госуслуга аша инде. Яртысы дип әйтеп булмый. Чөнки именно әле яртысы дип әйтмәсәк тә, но ләкин аны аңларга кирәк. Анда бит менә мин сезгә әйттем, 9 ноябрьгә хәтле кушканнар 95% халыкны шутлап чыгара. Димәк, Башкортстанда теге переписчикларны куып, тизрәк үтергә дип кушалар, пока халык теге аңламады госуслуга аша үтмәсен өчен. Шуңа күрә минемчә бу бик зур цифрлар. Менә мин Татарстан белән конечно чагыштырмыйм, но Башкортстан өчен бу бик зур цифр. Шуңа күрә мин Татарстандагы мәгълүматлар бармы сездә? Татарстанда әле пока әйтүче булмады моның буенча. Но минем уйлавымча Татарстанда кәмрәк булыр. Ни өчен ки Татарстанда ул хәтле без күп сөйләмәдек. Менә госуслуга аша айрым үтегез дип әйтәдер инде, менә бу коронавирустан сакланыр өчен госуслуга аша үтсәгез уңайлырак була дип. Но именно теге үзеңнең милләтеңне саклар өчен дип анда агитация алып барма, чөнки монда милләтеңне урлау дигән, фальсификация үткәрү дигән андый бездә мәгълүмат юк. Именно Башкортстанда бар үткән тәҗрибәләрен дә үтсәк, үткән җан исәпнең, шуңа күрә инде менә мин уйлыйм, бу безнең агитация шулай ук халыкка үтте. Икенче момент, миңа кичә генә шалтыраттылар, менә Уфа янындагы бер районнан, исемен әйтеп тормыйм әлбәттә. Анда җирле хакимияттәге кешеләр аша мәгълүмат безгә килде. Халык бик менә бу башкорт булып язылу агитациясына бирелмәй һәм күбесе үзе генә карап планшетта нәрсә басканын татар дип яздырырга тырышалар. Әлбәттә бу шулай ук миңа уңайлы теге әйбәт мәгълүмат дип әйтәм инде. Димәк, без татарның да, андагы халыкның да бу агитацияга, ничек дип әйтәм инде, аллергия туйдырдык. Шуңа күрә халык аңлый башлады нәрсә икән һәм үзенең нәрсә язганына бик зур игътибар итә башлады. Димәк, үз аңы безнең милләттәшләребезнең югары. Аннан соң тагын менә бер кыскача гына бер теге фикер алышу өчен мәгълүмат, теге Штирлиц киносында информация к размышлению диләр бит инде. Мәсәлән, күп районнарда, хәзер татар районнарында шул агитбригадалар йөри, башкорт җырчылары, артистлары. Мәсәлән, менә үткән атнада Дүртөйледә үтте. Һәм анда нәрсә кызык, халыкны анда куып чыгып кертәләр. Бушка ул концертлар әлбәттә Дом культураларда, мәдәният йортларында үткәрәләр. Ләкин халык анда килми. Бу буш заллар диделәр. Менә яшьләрне, бала-чагаларны керткәннәр, мәктәп балаларын. Менә анда мәсәлән, теге атнаны стендап артистлары килгән. То есть шаяру, кызык-мызык сөйләүче артистларын башкорт телендә. Яшьләр кергәннәр берничә, бөтенсе телефонда утырган, берсе дә тыңламаган. Чөнки халык үзе сизә бу ялганлыкны, бу ничек дип әйтәм, махсус эшләнгән, бу тискәрелек, бу бернинди дә теге алар өчен теге мәдәният үстерү өчен түгел, кешеләрне кызыксындыру өчен түгел, кешеләрне башландырып, әйләндерү өчен килгәннәр. Халык аңлый һәм шуңа күрә анага шундый саботаж үткәрә. Бу минемчә тоже бик дөрес. Димәк, безнең бу саннарыбызны, татарның санын кәметсәләр дә, мин уйлыйм инде кәметерләр үткән 10нчы елның җан исәбеннән, чөнки шундый сәясәт алып барыла. Ләкин халык моны аңлады һәм җәмәгатьчелек эчендә бу халык саны алуга ышанычлар булмыйча. Алдагы вакытта инде мин уйлыйм, ышанычлык булмагач, легитимность булмагач дип әйтәм инде бу халык саны алуга. Без бу халык санын алдагы елларда, ничек дип әйтәм, теге юкка чыгара алабыз. Мәсәлән, 89нчы елны перестройка вакытында Башкортстанда дөресенчә халык саны алып үтте. Шуңа күрә 89нчы елның саннары 79нчы елны ялганлык санга караганда ул җиңеп чыкты. Халык аңлады аны ялганлык икән һәм хәзерге көндә бик ул кулланылмайды. Шулай ук мин ышанам, безгә дә менә бу эш аркасында килеп чыгар дип. Но үзем шул вакытта тагын критик яктан үзебезнең татарларыбызны да әзрәк әрләсе килә. Ни өчен ки әлбәттә безнең Башкортстан татарлары тырыша, үз узаңнарын сакларга гади халык. Менә мин кайбер үзебезнең тугандашларның, татар тугандашларына әйтәм инде бит, эш алып барганнарны аңлап бетмим. Мәсәлән, шул ук мәгълүмат чараларында кай вакыт, мәсәлән, шул ук безнең Миллиард татар дигән сайт бар Татарстанда, анда менә еш кына бит әлбәттә татарларны горурландырып материаллар язалар, Башкортстан татарлары турында язалар, ләкин шул вакытта менә шул фальсификацияны аклай торган материаллар да чыга. Мәсәлән, Артур Иделбаев, күренекле башкорт милләтчесе, идеологның материаллары чыккалады, анда әйтәләр, фальсификация Башкортстанда юк, чөнки халык үзе сайлады дип инде. Но мин беләм бит ул ялганлык мәгълүмат икән. Шул ук материалда, шул ук Иделбаев яза, менә Башкортстанда Ради Хабиров 2 гимназия, татар гимназиясе. Бу ялганлык
нык мәгълүмат. Анда бер генә гимназия ачылды. 400 кешегә. Шул вакытта 13 башкорт гимназиясе ачылды. Һәм бүтән вакытта да менә шул ук сайт алып баранда сөйләшүләр, янәсе ике халыкны берләштерәбез, ләкин Башкортстан татарларының проблемалары бер дә шишелми. Анда гел бүтән әйбер турында сөйлиләр, менә бу төп проблема турында сөйләүче юк. Шул ук вакытта менә мин бик зур рәхмәтемне әйтерим Интертат сайтына, шул ук Татмедианың, анда Башкортстан проблемалы, татар проблемаларын яхшы күтәртәләр, күп сөйлиләр. Сезнең дә радиога рәхмәтемне әйтәсем килә ТНВга, чөнки анда менә безнең үзебезнең фикеребезне, мәгълүматыбызны кертә алабыз. Менә моңа хәтле Татарстанда Башкортстанның, ничек дип әйтәм, ул теге ак шундый теге нокта кебек торадыр, чөнки күренмәй торган, белми торган күп кеше әйтәдер, янәсе сезнең анда барады. Менә мин иң зур алга китешүбез нәрсәдә күрәм. Менә бу халык саны алган вакытта Татарстанда яңадан Башкортстанны үз өчен ачтылар. Нинди хәлләр булганын, нинди проблемалар булганын кешеләр аңлый башладылар. Мин менә үзебезнең шундый бер кече генә җиңүебез дип аны тасвирлыйм. Бу ниндидер бер камалышта калган безнең Башкортстаныбыз, бит милләттәшләребез шунда яшәүчеләр, һәм инде алар өчен аларның проблемалары, аларның мәсьәләләре безгә якынайды, ачылды булып чыкты инде. Ачылды, мин менә шуңа күрә чакырыр идем, халык саны үтеп кенә тормыш бетми. Анда ялган саннар булса да, безгә татар милләтенә, Татарстанга үзебезнең Башкортстан татарын ташламаска кирәк. Хәзер менә теге күп яңадан шундый сөйләшүләр чыкты, халык саны беткәч, бөтен яңа колеяга кайтабыз, проблемалар бетә юк. Проблеманы яңадан башланачак, чөнки без аны йогынтысы менә бу халык санының алуның фальсификация йогынтыларын алдагы вакытта күрәбезчәк. Шуңа күрә безгә бу басымны кәметмәскә кирәк. Без әлбәттә дуслык турында сөйләшергә тиеш. Без башкорт халкы белән душманнар түгел, без алар белән дусбыз, без аларга гел ярдәм итеп торабыз. Мин мәсәлән кече генә мәгълүмат әйтәсем килә. Менә хәзер соңгы арада Башкортстандагы активистлар, башкорт активистлары интернетта башкорт теленең зур үсешләрен күрсәттеләр. Алар шулай ук онлайн словарлар төзеделәр, ниндидер Telegram чаттагы ботлар төзүләр. Менә шундый теге IT сферада күп алга китеш. Беләсезме, кем ярдәм итте? Безнең Татарстандагы институт татарской семиотики, Татарстан фәннәр академиясендә эшләгән яшь галимнәр. Аларга ярдәм иттеләр. Димәк, без татарлар ярдәм итмәсәк, аларның алга китешләре бу вакытта булмас иде. Мин инде сәяси яктан безнең ярдәм итүләрне үземнең катнашуымнан да әйтәсем дә килеп тормый. Мин үземне әйтмим, кирәкле кеше белер үземнең менә ничек башкорт оешмалар активистларын яклавымны. Шуңа күрә без гел ярдәм итеп торабыз, ләкин үзебезнең татар, Башкортстан татарларының хокукларын менә бу дуслашу дип аның өчен корбан чалырга кирәкми. Татарларның үз мәнфәгатьләре бар, башкорт халкының үз мәнфәгатьләре бар. Без башкорт халкының чын мәнфәгатьләренә каршы түгел, но үзебезнең интересларыбызны якларга тиешбез һәм алдагы вакыттагы да безгә әйтеп торам, халык саны беткәннән соң да бу эшне ныгынайтырга кирәк. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы эшләргә тиеш, чөнки Башкортстанда безнең татар конгрессының филиалы бар, пока аның эше бик күренми. Менә мин инде шанам, алдагы вакытта безгә яңадан утырып бу эшне карап, эшләтеп җибәрергә кирәк. Һәм шул ук Башкортстандагы татар оешмаларын эшләтергә кирәк. Без җирле оешмалар белән эшләмәсәк, Татарстанның анда бер нинди опорасы да, татар халкының опорасы да булмыйча. Менә тагын инде яртысыннан узып киттек без әйме шушы халык санын алу кампаниясының бит. Менә сез әйткәнчә, башкорт халкы да, татар халкы да ул дус әйме, тугандаш халкыбыз безнең, ләкин шушы кырмыска ясына таяк булгаткан кебек булгатучылар һәм туздырырга тырышучылар бар безнең милләтебезне, безнең дуслыгыбызны әйме. Менә шушы калган халык санын алу көннәрендә без аларның эш методикаларын ничек итеп белергә, ничек сакланырга, аларны ничек фаш итәргә, шул хакта бераз гына безне кайда гына тыңласалар да үзегезнең киңәшләрегезне, фикерләрегезне. Иң мөһиме менә сезнең дә бит радиогыз бар, сез монда телефон аша элемтәгә чыга аласыз, үзегезнең телефон номерларыгызны куясыздар. Мин әйтер идем, Башкортстанда безнең кешеләргә, Башкортстандагы үзебезнең якташларга әйтер идем. Сез менә бу халык саны алу барган вакытта сезгә басым, ниндидер ялган мәгълүмат тарату, фальсификация үткәрү, алдауны ишетсәгез, сез безгә хәбәр итегез, ләкин менә Болгар радиосының телефонына аноним рәвештә булса да, исегезне, фамилияңызны әйтмичә дә, мәгълүматны таратсагыз бик яхшы булыр иде. Бу безгә бик мөһим, чөнки халык арасында, җәмәгатьчелек арасында күбрәк мәгълүмат таралса, ул теге минем исемемнән генә анда яки анда берничә оешма активистлар исемнән генә түгел, гади халыктан таралса, ул бик яхшырак булыр иде безгә. Алдагы вакыттагы да бу көрәшне дәвам итәргә, бу саннар өчен, дөрестлек өчен көрәшергә безгә зур мөмкинчелек туры. Аннары инде бу психологик яктан да зур ярдәм итә, чөнки без үзебезнең татарларны, Башкортстандагы татарларны күпчелегебезне күрсәтергә тиешбез. Без бар икән, без теге
ничек дип әйтәйем инде, үзебезне яшереп тотмайбыз, куркып ятмыйбыз. Шуңа күрә безгә менә бу элемтәне таратырга бик кирәк. Өченче момент инде ул, мин әйткәнчә, кем әле үтмәде халык саны, сезгә переписчик килмәде, сез госуслуг аша кереп, теркәлеп, анда теркәлгән синең күпчелегез катнашырга чакырам һәм үзегезнең туганнарыгызны шунда кертергә. Һәм инде